Аслыкүл ярдарынан кул һуҙымы гына ерҙә урынлашҡан Ҡыҙырас ауылында тарихына, ил яҙмышына битараф булмаған халыҡ йәшәй. Телмәре менән башҡа төбәктәрҙән айырылып торған Ҡыҙырастар һәр йәһәттән әүҙем. Ауылдың хәл итләһә мәсьәләләрен улар кемдәндер көтмәй, ә үҙҙәре унан сығыу юлдарын эҙләп табып, күркәм донъя ҡора. Бөгөн тормош проекты халҡыбыҙҙың ижад хазиналарының береһе булған Зоя Түләк менән һыуһылыу эпосын бүләк иткән төбәк Дәүләкән районы Ҡыҙырас ауылында. Беҙҙең Ҡыҙырас ауылы биләмәһенә 3 ауыл ҡарай. Ҡыҙырас, Сопай һәм Буранғол ауылдары. Ҡыҙырас ауыл халҡы эштән бер-береһен яратҡан, туған ерен яратҡан кешеләр йәшәнеләр. Инде эш булһа да, аны яйлап кына башларға кәрәк. Башланган эш, бөткән эш. Ҡыҙырас армы теҙелгән тауҙар менән уратып алынған. Ауыл эргәһенән тулы һыулы Сәрмәсән йылғаһы ага. Мөғжизәле төбәктә урынлашҡан бай тарихлы ауылға Ҡара табын олоҫоноң баш старшинаһы Ҡыҙырас Муллаҡаев нигеҙ һалған. Улар ҡарағандар, урынны билдәләгәннәр, ауылдың матур икәнен 2 йылға бынан аша үтә бит инде менә Сәрмәсән йылғаһы, Ишламлы ҡуры йылғаһы менә бунаһы. Шулар килеп ҡарап китеп, ошо урынға ауыл һалғандар. Бик матур урын, бында нурлар уйнап тора, бында мөмкин йәшәргә, мөмкин эшләргә тиеп. Уның зыяраты менә безнең зыяратта бар бит инде Муллаҡаев Ҡыҙырасың, ә Ильяс Ырымбур районына сығып киткән булған. Шунан башланып йәшәп яталар инде менә. Безнең Ҡыҙырас ауылында гына 379 кеше. Шул кешеләрдән безнең бүгенге көндә 77-18 яшькә тиклемге балалар, 46 пенсионерыбыз бар. Мәктәп урта дөйөм бирү мәктәбендә 29 бала белем ала, һәм мәктәп янындагы балалар баҡсаһында 12 бала бүгенге көндә тәрбиә ала. Төп милләтләр бездә башҡорт халҡы. 5-нче классҡа барған йылда һуғыш сыҡты. Унан уҡыуымды 5-нче класстан ташлап, колхозда эшләнем. 58-нче йылға ҡәҙәрле. 58-нче йылдан ғинуарынан секретарь сельсоветы булып эшләнем. 61-нче йылға тиклем, 61-нче йылдың мартынан 86-нчы йылдың февралена тиклем председатель булып эшләнем. Депутат Верховного Совета СССР булдым. 3 мәртәбә Мәскәүдә сығыш яһаным. Аның аръягына партияның 23-нче съездында да ҡатнаштым. Һуңғы тапҡыр, 2 тапҡыр сессияда сығыш яһаным. Һуңғы тапҡыр Мәскәүҙең Муше партия школаһында ауыл советларының эше тураһында, Башҡортостандағы эшләр тураһында һөйләнем. Тырыш ауыл халҡы үҙ хужалығы менән йәшәй. Кемдер умарта тота, ишле мал аҫрай, баҡсасылыҡ менән шөғөлләнә. Шөкөр, кинәнеп йәшәр өсөн бөтә уңайлыҡтар бар ти, 3 бала тәрбиәләгән өлгөлө ғаилә башлығы Фәнис Кинйәбаев. Ошо ауылда туып үсеп, инәйем атам урында үй салып, дәүләт программаһында, молодежный программа, жештәр программасында үй салып, хөкүмәтләр ярдәм итеп, ошо авылда йәшәп ятабыҙ тырышып. Мин үҙем балалар баҡсаһында тәрбиәсе ярҙамсыһы булып эшләйем. Балаларны бик яратам мин. Бик тату эшләйбеҙ беҙ балалар баҡсаһында. Иптәшем менән хәҙер 21 йыл йәшәйбеҙ. 3 балалар үҫтерәбеҙ. Оло ҡыҙыбыҙ Лилияны Өфөлә эшләй. Икенсе улыбыҙ Альмир бөгөн иртәгәле армияға саҡырыла. 3нсе улыбыҙ уҡып йөрөй. Тормош булғас төрлө хәлләр була. Мына без хәҙер бер туған ҡустымның ҡатыны вафат булып китеүе булды. Аның да 2 балаларын ҡарап үҫтерәбеҙ. Әлеге заманда бына без 5 бала ҡарайбыҙ. Малсылыҡ, хужалыҡ эштәрен алып барырға, иркен йортта тәртип булдырырға, бала бағырға күпме көс-ҡеүәт кәрәк. 6, 7. Борарлар бурап, ял ваҡытында өйләр төҙөүҙәйе. Урман яғына байбыҙ. Урман бар, эш бар. Мал тотабыҙ, 3 сыйыр,
Бозаулар тауық құшқот инде. Бақсала шу жеміс желек, шу болған бүтін әйбір ауылдан сәсілі тұрған ауылда үйдет болған бүтін әйбір инде сәсіп. Хатымынан қарап, шу балаларынан. Ирдәр катын-кызлар эше тип һүз көрәштерергә вакыт юк булгайлы. Рошания менән Фәнис Кинябаевтар һәр балага хезмәт тәрбияһен бәләкәйдән күндерә. Бәрәңге быйыл әйбәт. Уңышлы булһын быелла ризыклар. Яхшылап утагыз. Баруда күрә кирәк кортларга. Хагынып та китәрмендәрме, кикәс бәрәңге утауларын, күмүләрен. Балаларыбыздың авыл тормышында калуларын теләйбез. Өй халып, балалар үстереп, артабанда тормыш көтүләрен теләйбез. Колледжда мастер столярных плотничек паркетных работка, мебельщик булырга тырышам инде. Һәрбер эш булырга тиеш инде. Ошо вакытларда армияга китергә йыенам. Һәрбер егет кеше армияга барып кайтырга тиеш. Армиядан кайткас инде атайым, әсәйем янына кайтып, дөнья көтәргә тырышам инде. Кыдырастарга эшйәрлек менән тәртип кандан һалынган. Әмма авыл yerендә халык тик эш менән генә яшәй дигән фикер ысын барлыкка тап килмәй. Йитмәһә ял итү өчен әллә кайда йөрергә кирәкмәй. Башкортстандың иң матур табигать кымырткалары авыл эргәһендә генә. Башкортстандагы иң улы күл ул Асыл күл. Без аңа шат, горурланабыз, ул безнең ерлектә урнашкан, аның төньяк көнбайыш ярлары безнең биләмәнең ярларын юат итәк тә була. Моны күрүгезсә безнең шарлавыгыз да бар. Ул яйгы ял итү сурында монда бер касанда кеше үзелмәй, килеп кенә торалар, үткән туктап үзләрен эсәрхумына тәэмин итеп, рәхәтләнеп, шунда күләгәдә ял итеп китә торган урыннар. Кыдырас авылын моны уратып алган бит безнең Бәләбәй урманы тибез. Елеккә, агаска, кошкортка, янлыкларга бай. Безнең бөтен халыклар электректән үк һөнәрчелек белән шөгыльләнгән, баласында хуккан, тонында бискән, һунарчылыкта иткән, балыкта кармаклаган, хугыш сырында әйтергә кирәк. Безнең ошо авыл биләмәһендә генә 2 балык тоту бригадаһы булып торган. Үзләренең шу хатын-кызлар, карт-кырлар булуына карамастан, үзләренең шу Асыл күл балыгы менән халыкты аслыктан коткарып калганына тәһәктә була. Кай хәмәлгә бакһак та, Асыл күл буе башкортлары күңеле тарткан кәсеп белән шөгыльләнгән. Көтү мал баккан, Корт караган, бала суккан, тун бискән, мәгъдән сыгарган, хезмәт коралдары яһаган, йемеш-еләк йыйган, ягъни һис түңелмәй, кинәнеп тормыш көткән. Электән үк малчылык белән алар шөгыльләнгән. Охотниклар булганнар. Менә Асыл күл алар менән бит инде әйтәк кына алыслыкта ул 5-6 километр бардыр. Шунда ла балык хәзергә йөргәннәр. Шуннан соң урман белән, агас белән күмер яндырганнар, урманнан күмер яндырып, күмерне итеп хатырга тиеш булганнар бит инде. Я күрше авылларга, менә Ивановкада да агас юк, Дәүләкәнгә йөргән, Бүздәккә йөргәннәр. Фермер хуҗалыклары бар, үз авылда бар, 2 авылда менә Сапай авылында фермер хуҗалыгы Саид Гариев, Бурангыл авылында фермер хуҗалыгы Бахтияровалар. Әле күптән түгел 19-20 елны авыл хуҗалыгы предприятие тагын килде, о регион сервис дип атала. Ул үз сиратында эш урыннары булдыралар. Шунда авылда яшәгән яшьләргә киләсәктә аларга инде теләһи кала күтәрелергә һәм эш урыннарын күбәйтергә. Юмагөз Миргалимның улы Азат улын әйтер идем. Ул университет бетерде бит инде. Шуннан кайтты. Монда мәктәптә балалар әзәйде. Элек безнең балалар бит күп иде. 400 ашы була торган. Хәзер 20 эшләгән, 30лаган гына бала калды. Мәктәптә эшләргә юк бит инде. Авылдан сыгып китәһе килмәй. Ата-инәе бар. Шул мон кебек менә магазинда эшләй ул. Магазинда алып бара.
Мен шуны әйттім, менден ашу туар кішілер деп әйтіп, 2 кішіге эш берген, онан соң керек вакытта тегенде кішілерді де соқырып алып эш эшләтәләр бит инде. Мана яңынан магазиннар берничәне асып ташларлар, аларга охшап башка эшчеләр дә эшләрләр. Бүген дә Аслыкүл буе авылдарында сәмсел горур кешеләр дөнья көтә. Олатай олайсәйләре кәсебен дәвам итеп, үз көнен үзе күрә. Заманса алым кулланып, туризм, эшкуарлык эшен ялендерә. Юмагужындар гаиләһендә юнселлек буындан буынга тапшыра килә. Авылга тартты инде, бәләкәй чактан бирле. Шул уку биткәстә ата-әсәйнең бизнесын инде продолжать итәргә, дәвам итәргә авылга кайттым. Кәләш алдым. Һәм кәләш белән бергәләп менә авылда ата-әсәймә ярдәм итеп яшәйбез. Мәктәптә укытучы булып, мәктәп директоры булып эшләнем. Шуннан 98 елда тормыш иптәшем белән һөйләшеп, бу хатау эшен башларга уйланык инде. Тәүдә өйдән хаттык. Бер 3 ел инде. Шуннан соң инде Райпа дигән магазинды хатып алып, ошо магазинда төпләнеп инде эшне мотор итеп башлай бердек. Бу эште инде тәүмәлдә, конечно, башлап алып бару бик авырга төште. Шулай булһа авырлыктарды еңеп сыктык. Һәм менә әлеге көнгә тиклем шул эш белән шөгыльләнәбез. Яйкене булһа, эше дә күп, табышы да күп. Эш вакыты да күбәя. Кыш көне булса шул ундан җитегә тиклем. Күбе авыл халкы, әмма ләкин яйкене менә Аслыкүл якында булгас, юлсылар да күп. Уларга шул тырышабыз инде. Бөтә лимонатларда һавыгы кирәк, авыл халкына да бөтә әйбер кирәк. Тавыгы да кирәк, ите дә кирәк, икмәге дә кирәк. Икмәк көндә алып киләләр инде, Аллага шөкер. Әлбәттә бөтә сифатлы. Сифаtsız товар булса кеше йөрмәс ине. Эштән куркырга ярмый. Яшьләр эштән курка. Күбеһе. Шуңа калага каса инде күбеһе. Авылда калгандар эш юк диләр. Ә менә Себердән кайтып эшләп кайталар. Улар тырыш эшләйләр. Мал асрайлар. Авылда яшәгән килһә, яшәргә була. Туган ягына кайтып төпләнеп, эшкуарлык эше менән шөгыльләнгән, yer алып йорттар халган пардар булуы һөендерә. Яшьтәр үз казанында гына кайнамай, бердәмлеккә әүдем тормыш алып барган тыла. Безнең авыл биләмәһе ерлегеннән сыккан кеше сәламәтлеге институтын җитәкләүче безнең данлыклы депутатыбыз да булды бит инде Бакиров Ахат Баревич. Үзебезнең Өфе калаһында шулай ук эшләп йөрүче мировой судья булып Кутлугаллямов Ришат Шарифулла улы. Министерство цифрового развития дип инде анда министр урынбасары булып эшләй үзебезнең як егете Хамадвалиев Рустам Флюрович. Һәм дә инде әйтеп китәргә кирәк, үзебезнең ветеран бабайлар да, алар безгә ошо якты дөньяны, матур авылларны төтүк килеш калдырып, күтәреп калдырдылар. Алар Ленин ордены кавалеры безнең Гариев Сафуан бабай, Дан ордены кавалеры Күрше авылыныкы булһа әйтеп китәйек, Ахмедгалин Сафаргали Ахмедгалевич. Үзебезнең мәктәбебезнең нигезеннән башлап сафка кирткәнсе Зайнуллин Фәрит абыйбыз. Борынгы башкорт авылы талантларга бай төбәк. Мәдәни усактың уттары бер касан да һүнмәй. Халыкты рухи яктан тәрбияләү өчен иҗади түгәрәктәр әүдем эшләй. Folklor ансамбле башланып китте 2015 елдан. Бик матур итеп эшләп киләбез. Безнең гәүһәр кызларыбыз барыһыла олы яшькә карамастан, алар тырышып ятып, бер саралардан да
катнашмайбыз дип әйтмәйләр, барысына дәрт белән, моң белән, шундый күңел белән катнашырга теләп торалар. Безнең был Гәүһәр ансамбле бүтәйдә аны бик яраталар. Районыбызда үткән бөтә байрамнарда да безнең ансамбльдән башка үткәне юк. Без бuna Өфе калаһында 5 бүләккә бардык, үзебезнең ансамбль белән. Дәүләкәндә һәрбер байрамда катнашабыз һәм без һәрвакыт яхшы беренче, икенче урыннар алабыз. Аслыкүл буенда яшәгән башкортларның иң зур шөгыле ул бала сугу. Бала сугу осталары безнең авылда бик күп. Мәсәлән, минем кайнам бик итеп оста хугайны. Күршебез Мөхәммәдиянова Маһира апай, Шафикова Факиха апай. Улар инде бала осталары инде. Уларның хуккан баластары инде һәр кеше бик матур итеп хатып ала ине. Хатып ала бик кызларга бирдәгә бирәләр ине. Мәсәлән, минем әсәем дә ул Факиха апайдан хатып алып миңа бирнә итеп ибәрде. Инде бала сугу осталыгы минем кайда белән күскәндер. Ул инде бик оста баласы ине. Уның хуккан баластары инде әле бик кадерләп кенә тотабыз. Бик хисап күп ине уның баластары. 2 кызына да ул бирнә итеп бирде. Һәм инде бuna безгә башка йортка сыкканда да уның баластары һаман да хаклана. Без уны инде кумартка итеп кенә йөртәбез. Бездә әле күп кенә халык умарта тота, умартасылык белән шөгыльләнәләр. Уның файдасын күрәләр. Бездә күп кенә түңәрәктәр эшләп килә. Ул түңәрәктәрдә без бәйләмдәр бәйләйбез, крючоклар белән, пряжалардан төрле әйберләр сигәбез, бәйләйбез матур итеп. Әле менә яңрак кына үзем өйрәндем кырамалар эшләргә. Район җитәкчесе Зайдуловна Фәнүзә Закир кызы кружоктан җитәкчесе, уның менән бергәләп шөгыльләндек. Әле үзебездә башларга торам кырамалар эшләү буенча инде. Сигүләр сигәбез, кисүлтырып, бәйләмдәр бәйләйбез бит инде. Шулар йолага әйләнеп китеп инде бара. Дәүләкән районы Аслыкүл буеның бөтә авылларында элек-электән указной муллалар булган. Кыдырасты ямлап утырган мәсҗид төбәккә килүсе һәр кемгә иманлы сәлам күндерә. أشهد أن محمد رسول الله Кыдырас авылы халкы әүдәм катнашып килә безнең үткәргән гамәлләребездә, мәҗлесләребездә һәрбер килгән һорау белән килгәннәрнең һорауларын, җавапларын табып, барһын ала аңлатып ислам динен турында, гореф-гадәтләр турында аңлатулар бирергә тырышабыз. Бу мәҗлесләрдә инде никах мәҗлесләрдә укытыла, исемнәр дә кушыла сабыйларга. Булар безнең гореф-гадәтләр булып тора бит инде. Мәүлид байрамнары үткәрелә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлламны улулау байрамы булып тора бит инде бу. Аллаһка шөкер, мәсҗидләргә бер ярдәм кирәк булса, ремонт эшләре кирәк булса, анда авыл халкы әүдәм катнаша. Авыл халкы дини халык, барыла яхшы итеп үткәрергә тырышалар, дөрес итеп киенеп киләләр. Һәрбер хатын-кызларыбызда, ир-атларыбызда мусулманса киенеп, Коръани мәҗлесләргә йөрергә тырышалар, шунда аралашабыз. Авыл халкы яхшы яшәй, күркәм итеп дөнья көтәләр, намазларын укыйлар, Коръани мәҗлесләрен үткәрәләр. Мәрхүм-мәрхүмәләр булса, һуңгы елга күркәм итеп бергәләп, матур итеп үткәрәбез. Яназаларын укыйбыз, аятларын укып, мәрхүмнәргә багышлайбыз. Яшь буынга теләп дугалар кылабыз, йомаларга килеп, ошында вагызларын тыңлап, бергәләп аят дугалар укып, бuna шулай итеп ислам динен дәртләндереп күтәрергә дигән безнең бурыс булып тора, һәм дә без шуны үтәп киләбез бүгенге көнгә хәтлем. أشهد أن محمد رسول الله Башкортстан флагы төстән күк, ак, яшел, ортада кулай сәскә төшкән. Балаларның шат тавышына сумган белем усагы ягеһен бер адга тынып калган. Кыдырас балалар баксаһында тәрбияләнүчеләр, урта мәктәптә белем алучылар авылдың иртәгәһе көне, киләсәге. 56 ел буена ошо мәктәптә бит балаларга белем бирәбез. 3 авыл
дан йөреп укыйлар бында. Кыдрас, Браңгыл, Сапай, мәктәп автобусы йөртә балаларды, Браңгылдан да, Сапайдан да. Һәм инде бик матур безнең мәктәбебез. Интернет селтәренә тоташтырылган кабинеттар эшләй бездә. Искитмәле матур спорт залыбыз бар, бөтә спорт инвентарьлары бар унда. Мәктәбездә музей эшләй, классларыбыз якты, матур. Һәм балалар баксаһы эшләп килә. Кескәйләрендә бик шатланып, куанып йөриләр. Төрле конкурсларда катнашалар. Әле менә быел гына республика кимәлендә үткәрелгән конкурста катнашып, иң яхшы башкорт балалар баксаһы дип танылды һәм сертификат белән бүләкләнделәр. Авылда яшьләрнең аз калуы укытучыларны борсуга һалса ла, урта белем бирү мәктәбе киләсәктә лә эшләр дигән өмет бар. Сөнки авылда авыл иткән, яшәткән мәктәп, клуб, фельдшер-акушерлык пункты, мәдәният йорты. Авыл биләмәһендә барлык мөхиттә булдырылган. Танап кына үткәндә зәңгәр ягулык һәрбер өйгә тиклем килеп иткән. Урамдарыбызда яктыртыскылар, ут үткәргечләр куелган, алар күптән түгел генә капиталь ремонтлар үткәрелде. Мәктәбебез эшләп килә. Почтабыз бар. Фельдшер-акушерлык пункт бар үз авылда да. Сауда нөктәләре үз авылда да булдырылган. Халыкка еңләйтер өчен маршрут, район үҙәгенә тиклем маршрут, автобус булдырылган. Бүтән халыкка шулай ук эшләрен дәвам итер өчен шартлар бар. Нинди гаиләләр, нинди яшьләр мөрәҗәгатеннән килә, без һәрбер аларның мөрәҗәгатын тыңлайбыз. Район җитәкчелеге белән кәңәш итеп һәм разрешать итәргә тырышабыз. Тормыш асылы ул нәмәкәйдә. Тормышты яратуда, ниндәй булуына карамастан, шул тормышты яратуда, яхшылыкка табан үтәрүдә үзеңнең әсәй, атай әсәйләреңне, туганнарыңны якын итүдә, аларга ярдәм итүдә, халыклар белән, кешеләр белән әйбәтләп аралашуда, кешеләргә дә ярдәм итүдә. Яшәгән урыныңны, безнең атаем әйтә торган, туйган җирдән, туган җир әйбәтрәк. Яшәр өчен, кешеләр белән аралашып яшәр өчен, җитешсезлекләрен әйтеп, туры итеп, яңлышмайынсы, туры әйтеп, аны бөтөрергә, ярдәмлашырга кирәк кешеләргә. Менә гаиләңне матур итеп тотарга кирәк. Тормыш иптәшең, балаларыңны тәрбияләргә кирәк. Дөрес итеп тәрбияләргә кирәк. Яман кылыклардан, яман халыклардан арынырга кирәк. Менә шул вакытта тормышның асылы матур булачак, киләсәктә матур булачак. Үзебезнең ошо авылдан сыгып ситтә калган яшьләргә, ситкә китергә тырышкан егетләргә, менә үзебезнең предприниматель эшкуар егетебезне һөйләштек бит. Ул да шуны һөйләй. Кайтсыннар инде, аталарының урындары, өйләре буш ятып, сүпсар басып, саганнар басып битмәһенне, кайтып тергезеп, ошонда фермерлык хуҗалыгы булһынмы, мал тотып, мал асрап, хәзер бит яңа тенденция бара, экологический ризык, экология дип яшәйбез бит инде. Шундый әле хәзер асыл күл буенча менә экологик туризмга басым ясарга кирәк. Ерләр алып әзерләп куйдык. Глэмплинг дигән яңа төшенчәләр бар. Кайтсыннар, үзебезнекеләр эш башлаһыннар, үзебезнең халыкка эш урыны бирһеннәр, без только шат буласакбыз. Закон ягынан, ярдәм ягынан без һәр вакыт ишекләр ачык, ярдәм кулы һузырга әзербез.